һәм хәерле көннәр теләп кабат зур Чиркли авылына котлау сәламе юллыйбыз. Бүген әлеге авылда гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Рафиков Сәйит Айса улы үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Әминә Исмаиловна, барча бала оныклары, кыда-кыдагыйлары һәм туганнары котлап җылы теләкләрен ирештерәләр. 1957 елның 22 июлендә әбиебез Мәхфуза, бабабыз Айсәнең балалары Фәтхия, Әлфия, Муса һәм Мәсүд арасында безнең газиз кешебез дөньяга аваз сала. Тырыш, тыйнак, акыллы, сабыр уллары 9-нчы сыйныфны тәмамлап әтисенең олы ярдәмчесенә әверелә. Гомерен колхозда хезмәт итүгә багышлап, туган авылыннан бер кайчанда читкә тайпылмыйча яшәп килә. 1980 елда без үзебезнең матур гаиләбезне корып җибәрдек. 1 елдан соң кызыбыз Мәрьям, аннары улыбыз Сәбит, кызыбыз Әлфия дә туып, безне бәхетле иттеләр. Күп күрдек гомер барышында. Бала югалту кайгысында икәү кичердек. Әмма яннарымда ышанычлы ирем булу сәбәпле мин күп авырлыкларны җиңә алдым. Шатлыклы вакытларыбыз да байтак иде. Олы сөйенішләребез булып бүген иң зур байлыгыбыз 8 оныгыбыз Үмәр, Мәдинә, Мөхәммәд, Ибрахим, Исмаил, Алия, Гөлия, Усман торалар. Алтының бүгенге көндә лаеклы ялда булып йорт хуҗалык алып бара. 65 ел гомер кичергән әткәебезнең һәрбер сүзен алтынга тиңләп, бар киңәшендә тыңлап, гел хөрмәт итеп, яратып кына торабыз. Аның янәшәсенә гел барырга ашкынабыз. Анардан әллә нинди җылылык бөркә. Газизыбыз, бүгенге юбилеең белән котлап, ихлас күңелдән сиңа саулыкка төренгән озын, гыйбадәтле гомерләр телибез. Һәр вакыт олы байлыгың булган бала оныкларың, оныкчаларыңның кадер-хөрмәтен тоеп, якты дөньяның һәр аткан таңына куанып, биргәненә риза кылып яшәргә язсын. Бар кылган игелекләрең өчен дә рәхмәт укып, алдыңда түбән генә башыбызны иябез. Синнән дә кадерлерәк, синнән дә ягымлырак, синнән дә кирәгрәк кеше бу дөньяда юктыр. Инде үзебез олылар булып, балалар күреп яшәсәк тә, барыбер синең әйткән һәр сүзеңне дә олы кыйммәткә тиңләп, синнән үгет насихат алып, киңәшләр алып эшләр башкарабыз. Әле тагын узак еллар туган йортыбызның нуры булып, безне балалар итеп, әнкәй белән яратып, каршылап, озатып торсагыз иде. Түбәтәен киеп әти утыра табын артына. Я Ходаем, саулыгын бир шул яраткан картыма. Сөялләнгән кулларын ул күккә әкрен күтәрә. Балаларга саулык сорап, догада көн үткәрә. Шал чәчләре күпме акыл, тәҗрибәсен җыйганнар. Алар да бит элек заман безләрдәй яшь булганнар. Газизыбыз көне-төне гаиләм диеп эшләде. Балаларым, оныклар дип гомер буе яшәде. Хәзер дә ул безне күргәч, тик шатланып елмая. Әгәр бераз күрми торса, сагынып ла моңая. Сөеклебез, юбилеең ихластан котлы булсын. Бәйрәмең көнне балалар тик шатландырып торсын. Озын, гыйбадәтле гомер бер Раббымнан сорыйбыз. Матур бәйрәм хөрмәтенә күркәм җырда юллыйбыз. Хөрмәтле Сәйит Айсеевич, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәгърем котлы булсын, туган көнең тантанаң. Бу дөньяда син барлыкка горурланам, шатланам. Телим әти, телим ул тормышта озын-озак яшәргә. Язса иде гомерем буе әтим дип дәшәргә. Телим әти, озын-озак яшәргә. Язса иде гомерем буе әтим дип дәшәргә. Кайткан чакта каршылыйсың, кайттыңмы балам диеп, әтиләрчә иркәлисең.
arqalarimdan suyib. Dilim әти, dilim ул turmushda uzun uzoq yasharga. Yazsaydı ömrüm bo'yi alim deb dasharga. Dilim әти, dilim ул turmushda uzun uzoq yasharga. Yazsaydı ömrüm bo'yi alim deb dasharga. Aylardagına yürüsem de seni sağına көңіл. Туған yurtımızga qaytып seni көріп bir ömür. Dilim әти, dilim ул turmushda uzun uzoq yasharga. Yazsaydı ömrüm bo'yi alim deb dasharga. Dilim әти, dilim ул turmushda uzun uzoq yasharga. Yazsaydı ömrüm bo'yi alim deb dasharga. Yazsaydı ömrüm bo'yi alim deb dasharga. Atim deb dasharga.